21 февральдә барлык җәмәгатьчелек халыкара туган телләр көнен билгеләп үтә. Тел халкыбызның тарихын, мәдәниятен саклап килүче байлык ул. Район мәктәпләрендә, балалар бакчаларында телебезне саклау буенча нинди чаралар үткәрелә икән соң? Бу хакта мин район башкарма комитеты мәгариф бүлегенең милли мәгариф буенча методисты Гөлфинә Сәхәбиева белән сөйләштем. Районыбызның мәгариф оешмаларында туган телне саклау һәм үстерү буенча эш ел дәвамында алып барыла. Мисал өчен халыкара Муса Җәлил укулары, Илһам яшь язучылар бәйгесен, иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы, туган тел, бөтен Россия конкурсларын әйтеп узарга кирәк. 21 февральдә халыкара туган тел көне билгеләп үтелә. Әлеге уңайдан районыбызның мәгариф оешмаларында бик төрле чаралар үткәрү планлаштырылган. Шулар арасында туган телем иркә гөлем дип исемләнгән сыйныф сәгатьләре, татар теле шагыйрьләр теле дип исемләнгән әдәби кичәләр, КВН викториналар үткәрү каралган. Гөлфинә Мидхәтовна, районыбызда нәкъ менә милли юнәлеш буенча эшләүче мәгариф оешмалары бармы? Районыбызның Теләченең 2нче номерлы балалар бакчасы һәм Иске Җирек урта мәктәбе милли белем һәм тәрбия бирү буенча ресурс үзәге булып торалар. Әлеге оешмалар тарафыннан бик күп бәйгеләр үткәрелә. Әйтик, мәсәлән, Иске Җирек мәктәбе ел саен татар кызы, татар егете бәйгеләрен үткәреп килә. Бу кыйлында татар егете бәйгесе март айында үткәрелә. Ләкин бу милли тәрбия һәм белем бирү эшеннән безнең башка мәктәпләребездә, балалар бакчаларыбызда читтән калмый. Әйтик, мәсәлән, бүгенге көндә Олы Мәтәскә урта мәктәбе тарафыннан Фатих Хөсни, журналист һәм публицист дип исемләнгән бәйге игълан ителде. Бүгенге көнгә әлеге бәйгегә гаризалар кабул итү төгәлләнә. Кызганычка каршы вазгыятькә бәйле сәбәпле бу бәйге бу кыйлында дистанцион форматта. Менә башка телләрне саклау һәм үстерү буенча чаралар үткәреләме мәктәпләрдә? Хәзерге заманда күпчелегебез 2-3 телне камил белә. Шулар арасыннан рус һәм инглиз телләре иң киң таралганнары. Районыбыз укучылары живая классика кебек рус әдипләренең әсәрләрен, шигырьләрен сөйләү буенча конкурсларда, шулай ук инглиз теленнән театр фестивале конкурсларында бик теләп катнашалар. Хөрмәтле милләттәшләр, кадерле дуслар, барыгызны да халыкара туган телләр көне белән котлыйм. Татар халык мәкале туган телен кадерләгән халык кадерле булыр ди. Туган телләребезне саклыйк, яклыйк, үстерик. Чөнки милләтебезнең яшәеше туган телне саклаудан гыйбарәт.